Бүгінгі күнде сіз Қозаныбызның ең танылған стилистларының бірсі. Стилист профессиясы ул мотор киіндірігіне түгел. Базарларда деп әйтек, шоурумларда деп әйтек, міне шулай зеуқлы деп киініп бола ма екен? Бик еш киілмеген, әйбірлеріне оларға була шоурумларда. Біз бит инде хатын қызлар деп әйтек, әдетте шкафны ашабыз да киерге киім жоқ деп зорланырға яратабыз. Инде ордық шушындай оверсайз әйбірлерден. Қойылып кейіп түші, турдан туры кибітке барасы кейде. Теге кейіп түшкеш, теге оласын онары олғаш теге ул саңа керек миде була. Қызларша стилейме бантиклар яңадан модаға келді, шешеклер, 80-ші жыллар яңадан бізге қойта. Сондықларыбызны ашабыз демегейме? Сондықларыбызны ашабыз. Әлігі образ білуім шайында қызыл кілем үшін әзірленді. Мұнда түп басым олқаларға да шулай бет. Олқалар, шышы баш киімнер eyme біздің мұнда бар. Хам инде теге изюсыман Вероникада шындай монтур джинсыдан ясалған киім. Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Иртәгәдән яз башлана. Күңел яңалык таләп итә. Үз киемнәренә дә әлбәттә инде үзгәрешләр кертәсе килә. Зәвык белән киенү үзе бер сәнгатьтер ул. Бүген без язгы мода турында сөйләшербез. Бездә бүген кунакта танылган стилист Гөлчәчәк Гәрәева. Хәерле көн, исәнмесез Гөлчәчәк, хуш килдегез. Исәнмесез Гөлүсә, рәхмәт чакыруыгызга. Сезне күрергә без бик шат. Без менә хәтер шуның үзе кебек елмаеп килеп кердегез. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылары, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турдан туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз һәм гомумән әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Гөлчәчәк, безнең хәбәрчебез сезнең хаклы сюжетты әзерләде. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Гөлчәчәк Гәрәева, стилист, имиджмейкер, стилистика һәм продюсерлык буенча курслар авторы. Иҗат юлын бию, хореография юнәлешендә башлаган Гөлчәчәк инде 12 елдан артык гүзәллек, эстетика, кием салым дөньясында кайный. Мәскәү шәһәрендә стилистлар өчен махсус мәктәптә белем ала, аны кызыл диплом белән тәмамлый. Modus Fashion Show халыкара мода күрсәтүләрендә стилист буларак та катнашырга өлгерә. Бүген Гөлчәчәк мода дөньясына баштан аяк шумган. Казан кызларын гына түгел, Төркия, Дубай, Мәскәү һәм Санкт-Петербург гүзәлкәйләрен дә киендерә. Зәвык төшенчәсенә төшендерә, үзләренә генә хас стильләрен булдыра. Менә шундый үзенчәлекле шәхес бездә бүген кунакта. Гөлчәчәк, менә без сезне социаль челтәрләрдә гел күзәтеп барабыз һәм сез тудырган образлар инде чыннан да күңелдә соклану хисләре уята. Алар шул вакытта тыйнак та һәм шул вакытта зәвыклы да. Менә бу һөнәр белән дуслыгыгыз ничек башланып китте? Башыннан башлыйк әле. Башыннан башлап китсәк, мин инде кечкенәдән үк илһамландым мода стиле белән. Бик күп яратайдым карарга төрле фэшн журналлар, төрле программалар ул вакытта инде теге американский программалар чыга иде. Топ-модель по-американски дигән дизайнерлар турында мин бик нык илһамланып, үземнең коллекцияларымны да ясыйдым үземнең дәфтәремә. Һәм инде менә гел үземне күрә идем шушы сферада. Әмма дә ләкин мине кечкенә чактан балетка, биюгә бирделәр һәм мин үземнең 12 ел мин профессиональ рәвештә биедем. Чыгышлар ясадым, төрле җирләрдә без шулай ук Татарстанда да йөрдек гастрольләр белән, нары инде Берлинда да чыгыш ясадык татар биюе белән һәм икенче урын да алган идек. Менә бит. Шушы күңелдә гел шушы менә мода, стиль һәм инде бар иде. Әмма шул ук ниндидер гастрольләрдә булган поездкаларда да мин хәтерлим, менә Берлинда булганда кибетләргә кереп, киенеп, анда ниндидер нәрсәләрдер табып, шулай чыга идем инде. Шуннан соң мин инде
модельный школага да бардым, анда курслар үттем, түрлі бәйгелерде де катнаштым. 2015 жылда мен вице-мисс Татарстан болған едім. Шынан соң енді мені шақыра башладылар түрлі фотосессияларға. Бұл енді стилист рәуішінде шыла бет? Стилист боларақ? Бұл енді модель боларақ. Показларда мен ішінде қойнадым енді шул стилистика юлында. Хам енді стилистларында күзәштірейдім. Бір мероприятияда біз Александр Рогов білен ұшырышқан едік. Ол енді шығыш ясаған еді. Біз модель боларақ едік. Мен шул вақытта ойлағайым, менім де шулай деп стилист боласым келе деп пик илхамландырды ол мені. Хам енді анар мен стиль бойынша оқыдым. Мәскәу мәктәбендә Карина Негай деген қызда. Шуннан соң диплом алып, профессиональный подготовка үтеп, шушы юлда инде мен 4 ел практикующий стилист һәм эшемне бик нык яратам. Шуннан да бу әлбәттә күренә. Рәхмәт. Менә минемчә һәр кеше шулай илһамландыра торган эшен табырга тиеш дип уйлыйм. Һәм инде менә мин бик бәхетле шушы эшемне тапкач, үз урынымда итеп хис итәм үземне. Һәм бүгенге көндә сез Казаныбызның иң танылган стилистларының берсе шулай бит. Менә Гөлчәчәк, һөнәрегез турында сөйләшеп үтсәк, миңа калса инде монда әлбәттә укытучы да булырга кирәктер, психолог да һәм шул ук вакытта икътисадчы да. Менә килешәсезме мине белән? Мен бик тә килешәм. Минем беренче образованием мен педагог. Шуңа күрә педагог, психологияны да бик яратам, бик изучаю индейме, терапиялар үтәм һәм мин аңлыйм, стилист профессиясы ул матур киендерү генә түгел, ул бит инде син кеше белән, кешенең күңеле белән нитәсең, очрашасың, һәм кием бит инде ул менә күңелдәге, эштәге ул нигә халәтне ачып бирергә тиеш. Шулай. Шуңа күрә теге башка кешеләрне киендергәндә дә мин беренче чиратта инде башта мин аларны беләмәйм, нәрсә белән эшләр. Башта кеше сезгә килә икән, димәк башта өйрәнүдән башлыйсыз шулай шәхесне. Башта шәхесне өйрәнәм, нәрсә белән шөгыльләнә, ничек ул вакытын уздыра, нинди аның бар төрле кызыксынулары. Һәм инде шулардан алып, мин алардан сорыйм, үзегезне ничек итеп күрәсез? Барыбер һәр кеше үз-үзен ул бит инде күбрәк белә дигәндәй, стилисттан караганда. Һәм алар миңа җибәрәләр төрле референслар, ничек аларның киенәселәре килә. Һәм инде шуларны карап, теге аналитика уздырып кешене, шуннан соң гына без тотынабыз киендергә кешене. Шундай зур объемный эш дип алыйм инде. Аннан соң менә Чехов та әйткән бит әле, кешедә һәр нәрсәдә матур булырга тиеш, әйме? Йөзе дә, киеме дә, уйлары да, һәм әлбәттә инде фикерләре дә. Шулай. Бу моның ачык мисалы шулай бит. Менә һәр нәрсәдә гармония булганда гына тулы бер образ хасил була. Менә Гөлчәчәк, мин шуңа игътибар иткәнем бар. Сез гадәттә социаль челтәрләрегездә затлы, кыйммәтле кибетләрдән төрле матур образлар тәкъдим итәсез. Әйтик, мәсәлән, базарларда дип әйтик, шоурумнарда дип әйтик, менә шулай зәвыклы итеп киенеп була микән? Әлбәттә, киенеп була бөтен җирдә дә. Бөтен җирдә дә табырга була, ниндидер бриллиант әйме дигән. Шуңа күрә әйтәсем килә, матур киенү ул кыйбат түгел. Әлбәттә, хәзерге заманда әле ул теге 20 ел элек анда әле теге бик авыр иде ниндидер кием табырга теге базардан, мәсәлән, хәзер инде шоурумнарда бик күп хәзер бюджетный киемнәр. Әмма дә ләкин мин стилист буларак теге базовый көндәлек әйберләрне яхшы сыйфатлы алырга тәкъдим итәм, чөнки ул менә бер әйберне 10 тапкыр алганчы, лучше шул әйберне бер тапкыр аласың да, һәм рәхәтләнеп теге сыйфатын, теге тәмен белеп киясең инде. Шуңа күрә ниндидер менә шундый бик еш киелмәгән әйберләрне алырга була шоурумнарда, әлбәттә, теге кайчакта менә образны бераз
яңартасы киләйме шушынды чиракта. Аблай инде мин стилист барак барыбер теге сыйфатка басым ясыйм. Менә без бит инде хатын кызлар дип әйтте, гадәттә шкафны ачабыз да киергә кием юк дип зарланырга яратабыз. Бу әлбәттә инде кәефтән дә тора торгандыр. Шулай бит, тик менә бәлки ул киемне дөрес сайламауга да бәйледер. Ничек уйлыйсыз? Әйе, кәефтән дә тора, әмма менә шушы баштанрак теге дефицит булган бит инде киемнең. Аннары бик зур доступность, киемнең доступности һәм күп очракта чыннан да теге белер-белмәс сатып аласың, ул теге шопинг, ул теге психологически кайчакта нидер була, ул теге болезнь да сыманрак инде, бренди күңелнең брендинин басыр өчен бренди менә кай вакыт кәеф төшә, турыдан туры кибеткә барасы килә. Теге кәеф төшкәч, теге аласың, аннары алгач теге ул сиңа кирәкми дә була, ул ята, анда теге биркасы да олмыйча, кайбер чакта теге кайбер клиентларга разбор ясаганда чыннан да кайбер киемнәр менә сатып алынган, әмма ләкин ул бер тапкыр мәсәлән кигән, я бер тапкыр да кимәгән. Һәм инде ул бит инде шундый груз булып тора, теге забитый шкаф, һәм ачасың бер нәрсә киергә юк. Шуңа күрә монда инде мин базовый гардеробтан башлыйсы килә, чөнки базовый гардероб ул бит күп булмый, ләкин шу базовый гардеробтан капсула ясарга була, һәм инде гел киергә әйбер булачак, чөнки бөтен әйберләр дә бер-берсенә катнашалар, чөнки нигә шушындый теге бер нәрсә киергә юк дигән ситуация була. Чөнки киемнәр төрле операдан булгач, ул теге алар катнашмыйлар һәм гел шушындый конфликт килеп чыга инде. Шуңа күрә минем совет, минем киңәшем менә яңа стильне башта шушы булган әйбердән, бәлки анда вообще бриллиант ятадыр, чыннан да, без теге белмибез, кайбер чакта кайдыр алып куясың, аны турында онытасың, тагын яңа бер әйбер аласың, ул синең булган була инде. Шуңа күрә башта теге чыгарып полностью аны хәзер яз көне теге яңаша, яңа үзгәреш җиле кертәсе килә, гардеробка да. Шуңа күрә беренче чиратта инде үзеңнең гардеробыңны менә чыгарып, вещь карап, бөтен лишний әйберләрне алып куярга кирәк. Һәм миңа калса, менә шул рәвешле кешенең инде фикерләрендә дә, уйларында да тәртип урнашыр кебек, әйбәт. Шулай. Менә безнең Гөлчәчәк тагын бер сюжетыбыз бар, ул инде әлбәттә сезнең ярдәм белән төшерелде. 2024 елда нинди киемнәр актуаль икән һәм нинди төсләргә басым ясарга кирәк? Хәзер белербез. Игътибар экранга. Тиздән яз, димәк калын туннарны, йонлы свитер, җылы шалбарларны салып, кабат якты алсы төсләргә төренер, итәк туфлиләр кияр чак җитә. Зауыклы да, уңайлы да итеп киенү серләрен әлбәттә стилистлар шише. Мода үзгәрә. Хәзер киресенчә менә бер стильдә гына киенсәң, ул ничектер шундый моңсу күренә. Кайчан без микслыбыз шушы стильләрне, ул шундый кызык, матур була. Бу язның трендлы төсләре ниндиләр булыр? Хәзерге сезонда шулай ук актуаль базовый төсләр бар, ул безнең ак, кара, соры, коңгыр төс, һәм инде шундый принтлар актуаль бу сезонда бик нык. Тагын инде төсләрдән әйтсәк, ул шундый зәңгәр, алсу, кызыл төсләр дә бик актуаль булып кала. Хәзер инде образларга күчик. Кызлар һәм әйтек яулык япкан мөслимәләр бу язны ничек киенсә матур, зауыклы булыр. Шул исәптән модадан да калышмас. Базовый күлмәк, базовый сарафан. Бу сарафанны киергә була, мәсәлән, шушындый өстән вязаный кофта белән, һәм дә инде идеаль булачак жакет белән, шушындый стильдә. Тагын моны өстән шушындый спорт, хәзер инде спорт стиленә төрле стильләр белән дә катнаштырып була, һәм шулай матур булачак.
базовая рубашка эме алдык, шушындай итек. Менә монда бер нинди дә кызык юк, эме? Без монда шушындай ремень куша алабыз. Тагын инде, мәсәлән, шушы аяк кием белән, минем аяк кием белән монда беретка өсти алабыз. Һәм инде аксессуарлар да монда бик әйбәт шәп кенә булачак. Бүген зауыклы киенү өчен бар мөмкинлекләр дә бар, ди Гөлчәчәк. Интернет киңлекләрендә эзләнгән кеше өчен мәгълүмат җитәрлек. Ә без исә һәр гүзәл затка бу язны гына түгел, һәр вакыт иң зауыклысы булуын теләп калабыз. Шуннан да бик кызыклы сюжет булган бу. Ләкин менә тагын кайсы киемнәргә басым ясарга кирәк? Хәзер инде яңаша трендларны әйткәндә, без барбер инде ордык шушындай оверсайз әйберләрдән, кирдән женственный стильгә күчәбез. Шуңа күрә хәзер төп макро трендларны әйтеп китсәк, ул балет-кор, шул балет белән илһамланган стиль. Анда балет. Бу бигрәк тә сезгә туры килә, шулай. Бу бигрәк тә миңа туры килә. Минем гардеробта әлбәттә бар шул балеткалар, анары объемный юбка-пачка булсынмы, юбка-парашют булсынмы, корсетлар актуаль. Тагын менә шу феминность, женственность дигәндәй, шундый кызларча стиль, бантиклар яңадан модага килде, чәчәкләр, һәм инде тагын бер стильне әйтеп үтәсем килә офис-кор. Хәзер 80-нче еллар яңадан безгә кайта. Сондыкларыбызны ачабыз димәгәйме? Сондыкларыбызны ачабыз, һәм инде шундый әмма дә ләкин ул теге яңаша заманча без аны күрәбез. Мәсәлән, миндә дә шундый джинсовый жакет, һәм инде хәзерге сезонда актуаль шулай итеп бретикларны күтәрәбез, һәм шулай итеп киябез. Менә бит ничек кызык. Безнең тапшыруыбызның исеме мәдәни агарту бит инде. Әлбәттә инде милли сәхнә безгә дә кагылып үтәсе килә. Менә гадәттә артистларыбызны күзәтеп барасызмы? Сәхнә образларынан канәгатьмесез? Мин күзәтәм, бер көндә теге обижать итәсе килми. Хәзер инде мин күрәм, шуннан да артистлар да стилистларга мөрәҗәгать итәләр һәм заманча киенәләр. Менә миңа да мәсәлән гүзәлем. Менә гүзәлемнең әлеге образына тукталып бетсәк? Гүзәлемнең образына әйтсәк, ул инде шундый мөслимә заманча кыз һәм без аңа фотосессия ясаган идек. Шушы образны без сайладык аңа, чөнки ул шундый женственный, ул шундый назлы, ягымлы, аның характерын ачып бирә кебек. Һәм бу фотосессия яз көне булган иде бугай. Шушы теге язгы, матур, монда менә без трендларны күрәбез. Әлбәттә, юбка бар, юбка-пачка. Һәм инде шу тюрбан белән шулай итеп образны дополнить иттек, чөнки гүзәлем ул безнең яулыктан. Һәм менә шулай итеп заманча, матур итеп киенергә була. Һәм тагын бер образга күрсәк, монда инде без Салават Миңнехановны да күрәбез, әлеге образ белүемчә инде кызыл келәм өчен әзерләнде. Кызыл келәм, гүзәлем дә миңа язган иде. Миңа срочно образ кирәк булыш әле дип инде. Һәм инде без аңа тиз арада мин аңа таптым шушындай образны. Мин үзем теге зарубежный кызыл келәмнәрне дә карыйм, чит илләрне. Һәм инде менә алардан илһамланып, ничектер менә мин күрәм безнең татар артистларын да ничектер шулай заманча, матур итеп киенүләрен. Һәм бик күп шушы образлар тагын күрсәтеп китсәк, икенче тагын өченчесенә күчәбез. Монда без ямле төркеме. Монда ямле төркеме. Шушы old money стиле монда. Монда да Вероника миңа мөрәҗәгать итте, аларга яңа кыз килде группага, һәм инде аны образларны яңартырга кирәк, бит яңа сулыш әзерләгән. Шулай шушы сезонда old money безнең актуаль булып кала. Һәм инде менә шулай матур итеп киендердек кызларны. Шушы фотосессия булды инде аларның. Һәм әлбәттә инде милли модага да тукталып үтәсе килә. Ул һәр вакыт актуаль, бигрәк тә инде Татарстаныбызда шулай бит. Менә шушы образ хакында да сөйләшеп үтик әле. Монда төп басым
олкаларга да шулай бит. Әйе, олқалар, шушы баш киемнәре еме безнең монда бар. Һәм инде теге изүсман Вероникада шундый матур джинсыдан ясалган кием. Хәзерге вакытта бик күп брендлар, бик күп брендлар, һәм алар бөтенесе бер-берсенә охшаган. Ничек итеп менә аерылырга була? Ул үзеңнең тамырларыңа кайту, шул тамырлардан илһамланып, яңаша, заманча стильдә дә күренү. Безнең хәзер Татарстанда андый брендлар Аллага шөкер күп. Һәм инде менә минемчә шушы якка таба мода тагында алга барачак. Һәм үземнең дә инде шулай заманча матур милли киендерәсе килә кешеләрне, чөнки хәзер базовый әйберләрдән арылды, һәм шундый изюминкалар алар бик нык күңелне дә күтәрәләр, һәм шундый кызыклы образ ясыйлар. Һәм әйтергә кирәк, бу безнең төп үзенчәлегебез шулай бит. Безне башка төбәкләрдә дә шулай ук башка илләрдә дә таныту мөмкинлеге. Әлбәттә шулай. Гөлчәчәк, менә тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Инде кызларыбызга киңәшләрегез булса җиткерә аласыз. Минем киңәшләрем ул үзеңне ярату. Беренче чиракта менә күңелеңне үзеңне тыңлап, ничек телисең шулай итеп киенергә. Чөнки әлбәттә инде кешеләр күп әйтәләр, булай матур түгел, булай киенсәң булай матур түгел. Шулай үзеңне ишетеп, үзеңне яратып, әкренләп шулай үзгәреш җиле кертергә, һәм инде күбрәк насмотренность дигән әйбер бар инде, минем киңәшем матур итеп киенсәгез килсә, ләкин белмисез ничек итәргә. Ул менә шу төрле челтәрләрдә матур киенгән кешеләргә карап илһамланып, һәм шулай кабатлаганнан соң бераздан үзеңнең стилен килеп чыга ул. Шундый менә. Яисә инде мөмкин стилистларга мөрәҗәгать итәргә шулай бит. Гөлчәчәк, бик зур рәхмәт сезгә. Менә минем үзем өчен дә бик кызыклы булды бу әңгәмә. Миңа калса, инде безнең караучы тамашачыларга да кызык булгандыр дип уйлыйм. Алга таба да бар уңышлар телибез. Саулашабыз. Рәхмәт, Виктор. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Һәр нәрсәдә матурлыкка омтылыйк. Эчке дөньябызда, тышкы дөньябызда матур булсын. Һәм онытмагыз, матурлык дөньяны коткарыр. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.